Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме сезгә бик күп кызыклы видео язмалар әзерләп куйды. Бүген безнең программада Мостай Кәримгә 103 ел. Казан минем әткәем өчен бик якын җирие. Чөнки монда аның якын дуслары, зур шагыйрьләр, язучылар, җырчылар, композиторлар яшәде. Милләт язмышында татар сәүдәгәрләренең роле. Элекеге сәүдәгәрләр, татар сәүдәгәрләре дип әйтик, элекеге алар татар халкының телен, мәгарифен үстерүгә зур өлеш керткәннәр. Алар үзләренә мәдрәсәләр ачканнар, мәктәпләр ачканнар. Нижнеозерный авылында яңа гыйбадәтханә ачылды. Менә шушылай зур яхшы мәчетләр ясап алдылар, Алланың биргәненә шөкер. Бу авыл халыгының көче Җәмилә апайның кул астында эшләнгән эшләр инде бу. Гел бергә гомергә Ижауда гомер итүче Сабировлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Түзеп тордык инде менә шул. Бер-берне түзсәң, Түзеп торсаң, бер нәрсәгә түз. Башкортстан Республикасының халык шагыйре Мостай Кәримнең тууына 103 ел. Шул уңайдан Казанда саллы гына чаралар узды. Фотокүргәзмәләр, аның турындагы фильмны карау кебек чараларда безнең төшерү төркеме эшләде. Бәйрәм Мостай Кәримнең һәйкәленә чәчәкләр куюдан башланды. Безнең видео язма. Казан минем әткәем өчен бик якын җирие. Чөнки монда аның якын дуслары, зур шагыйрьләр, язучылар, җырчылар, композиторлар яшәде. Ул бик зур дуслар монда яшәделәр. Менә мин бик нык шатмын, бүген дә без аның дусы белән очраштык. Ринат абый Харис белән. Күп кеше юк инде, ләкин ул кешеләр безнең истә. Без аларны хәтерлибез. Без бик рәхмәтлебез. Нык яратты ул Казанны. Татарстан халкын яратты. Кунакчыл булды. И монда аны тоже матур итеп каршы алып, матур итеп сөйләшеп, Мостай Кәримне яраттылар. Мустафа Сафиктың бөтә гомере һәм иҗади ул безнең ике республиканы берләштереп торган рухи күперебез. Ул шуның менән дә безгә нык кадерле, чөнки ул безнең ике халык өчен дә нык якын. Һәм менә ошо якынлыкты артабан да эстафета итеп Башкортстан халкына, Татарстан халкына күтәреп ала һәм менә ошо һәйкәл бүгенге сара ул шуга бик зур дәлил. Һәм безнең электән революциягә тиклем бөтенләй башкорт һәм татар әдәбияты дигән бүленеш булмаган. Һәм безнең өләсәйләр Габдулла Тукайды ятлап үстеләр. Һәм наша Габдулла Тукай кебек әгәр ул 19-нчы буат өчен бөтен халыкларны берләштереп торган менә шундый зур әдәби шәхес булса, Мәүләм 20-нчы буат өчен татар һәм башкорт әдәбияты өчен Мостай Кәрим менә ошо тап менә безнең халыкларны, безнең кыйтгаларны тоташтырып торган шәхестер дип уйлыйм. Әдәби мирас турында әйткәндә, ул ысынлап һәр кеше өчен ул якын. Балалар да үзенең өлешен таба, уллар өчен дә ул үзенең телде тапты. Һәм ул бит безнең язучы, шагыйрь, фронтовик. Ул фронтта хезмәт иткән кеше. Һәм оның иҗады бүгенге көндә, бүгенге катмарлы көндә бик яңгырай көчле, һәм без аңлайбыз бүгенге көндә безнең милләтебезне хаклар өчен оның сүзләре бик әһәмиятле, бик кирәкле безгә. Казанның Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры залында Казан тамашачысына Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәримнең 100 еллыгы уңаеннан төшерелгән Мостай документаль фильмы күрсәтелде. Фойеда фотокүргәзмә оештырылган иде. Здесь собраны те фотографии, которые большой круг читателей, почитателей Мостая Кәрима не видел. Это такие сокровенные страницы семейной летописи. Очень хотелось этими фотографиями поделиться. Мы уже 3 года мечтали о том, чтобы показать этот фильм казанцам, татарстанцам, и вот наконец эта мечта сбывается. Были жалобы, были анонимные письма
Но все это не прилипало, потому что, как Мустай говорил сам, он жил на светлой стороне. Фильмны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Казан мэры Илсур Метшин да карады. Аның Казан презентациясы Мустай Кәрим исемендәге фонд тарафыннан Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән оештырылды. Картинаның режиссеры һәм продюсеры Сәйдә Медведева. На грохот снарядов, на разрывы мин, на бомбы свой, падающие с немецких самолетов. Внимание не обращаю. Фильмда шигырьләр шулай ук танылган язучының проза һәм көндәлекләреннән өзекләр яңгырый. Мустай Кәримнең уникаль биографиясы тарихы, аның тормышындагы төрле вакыйгалар һәм очрашулар аша күрсәтелә. Фильмда башкорт әдәбияты классигы белән таныш булган сәясәтчеләр һәм мәдәният эшлеклеләре истәлекләре белән уртаклашалар. Аерым алганда картинаны булдыруда Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та катнашкан. Мустай Кәрим не просто поэт-писатель. Я думаю, что это философ. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Казан. Татар халкы гомер-гомергә сәүдәгәрләре белән дан тоткан. Шунысы игътибарга лаек. Татар сәүдәгәрләре ирешкән уңышлары, маллары белән башкалар белән дә бүлешкән. Милләтне мәгърифәтле итәр өчен көчен кызганмаган. Әлеге шәхесләр үрнәк булырлык. Казан кооператив институтының татар мәдәният үзәгендә татар сәүдәгәрләре һәм меценатлары эшчәнлегенә багышланган халыкара конференция узды. Чара инде 3нче тапкыр үткәрелә. Быелгысында Австралиядан килгән милләттәшләребез дә бар иде. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Халкыбыз шәхесләре белән горур, мәгърифәтчеләр, мәшһүр җырчы, композиторларыбыз бар безнең. Татар сәүдәгәрләренә багышланган халыкара конференцияга килүчеләрне әнә шундый портретлар күргәзмәсе каршы алды. Шул хәтле кич алам мин үземнең иҗатымнан бөтен күңелемне куеп эшлим, кызыксынам. Ясый башлаганчы мин укыйм, тыңлыйм, видеолар тыңлыйм, бөтенесе белешеп, менә эчке кәлетләрен күрсәтәсем килә. Бу көнне күптән көтелгән яңалык та ирештирделәр. Казан кооператив институтының татар мәдәни үзәгенә Дәрдемәнд исеме бирелде. Дәрдемәнд яки чын исеме Закир Рамиев ил, халык, тел язмышы өчен борчылучы фәлсәфәче шагыйрь. Моңа стәп сәнәгатьче абыйсы белән алтын приискалар хуҗалары үз хисабына мәктәп, мәдрәсәләр, китапханәләр ача, газета, журналлар, китап дәреслекләр чыгара, сәләтле татар яшьләрен чит илләргә җибәреп укыта. Бүгенге көн эшкуарлары да алардан үрнәк алсын иде. Менә үз татарына ярдәм итсен иде. Мин аны һәрчак әйтеп киләм. Элекеге сәүдәгәрләр дә бит үзләренең акчаларын бирәселәре килмәгәндер. Әмма дә ләкин алар шул кадәр аңлаганнар, шул кадәр зыялы булганнар, үз татарын үстереп кенә ул үзе дә зур дәрәҗәләргә ирешәчәген. Елдан ел без безнең сәүдәгәрләребезне, меценатларыбызны, аларның тарихын, аларның эшләрен өйрәнәбез. Бу инде безнең кооперация институтының бер юнәлеше, шундый фәнни юнәлештә дип әйтеп була, чөнки без монда сәүдәгәрләрне әзерлибез. Бүгенге көндә һәм инде безнең нинди традициялар булган, татар сәүдәгәрләре нәрсә эшләгәннәр, аларның нинди хәйрия эшләре булган, без аларның тарихын өйрәнәбез. Бүгенге безнең конференцияда катнашучы бик күп фәнни эшлекләр дә бар, тарихчылар да бар. Безнең милли мәгърифнең торгызында без инде һичшиксез Исмаил Гаспринскийның ролен зур итеп күтәрәбез, әмма бер үзе генә Гаспринский андый зур эшләр эшли алмас иде. Чөнки Гаспринскийның тарафдарлары мөгаллимнәр генә түгел, шул ук Хусаиновлар абруйлы байлар нәселе булган. Һәм алар инде һичшиксез акча бирүчеләр генә түгел, алар менә бу яңа җәдид мәгариф системасын төзүченең бер авторлары буларак та дип әйтә алабыз. Чөнки алар инде үз күзлекләре, эшмәкәрләр күзлегеннән карап безнең
бизнесны, безнең эшләребезне заман чалып бару өчен безгә яңа кадрлар кирәк. Шул яңа кадрларны әзерләүче яңа уку йортлары кирәк дип, алар хәтта программаларына да үз йогынтысын ясаганнар. Хәйриячелек белән шөгыльләнүдә бер яктан ислам дине зур өлеш кертә. Малы булган кеше аның 40-тан бер өлешен мохтаҗларга таратырга тиеш. Элекке татар сәүдәгәрләрендә динилек тә, милләт өчен борчылу да көчле булган. Конференцияда бүгенге сәүдәгәрләр, эшмәкәрләр турында да сөйләштеләр. Алар урында халыкны эш белән тәэмин итә. Гомумән, илнең икътисадын билгели дисәк тә ялгыш булмас. Мисал өчен, Пермь, Башкортстан якларында милләттәшләребез арасында аеруча киң таралган кәсеп умартачылык. Менә бал җитештерүчеләрнең төп мәсьәләсе балны сату. Җитештерә беләләр. Ә сату бик катлаулы. Ни өчен? Аларның гаебе түгел, бал сыйфатлы. Безнең Россиядә яшәүче халыкның фақат 2% гына бүген бал продукциясы белән туклана икән. 2% гына. Ә бу продукт татарның милли юласы, милли эшчәнлеге дип тә әйтергә. Безнең элекке борынгы бабаларыбыз имамлардан башлап һәр бер татар авылында бик күпләп умарталар тотканнар. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә студентлар киләчәктә бу продукцияны тиешле өстәлләргә, тиешле магазиннарга барып җиткерү өстендә дә эш алып барыларды дип уйлыйм. Ел сайын халыкара конференция кысаларында татар сәүдәгәрләре һәм меценатлары темасына конкурста уздырыла. Быел 50-дән артык эш килгән. Безнең авылның тарихы бик еракларга 17нче гасырның уртасына барып тоташа. Һәм менә шушы вакытлардан бирле инде авылларда бит мәчетне һәр вакыт авылның байрак, укымышлырак кешеләре салуда башлап йөргән. Менә бай тәвәккәлнең уллары мәчетләрне салдыруда башлап йөргән. Һәм шуннан башлап инде мин менә бүгенге көнгә кадәр килеп җиттем. 2016 елда безнең 1993 елда яңа мәчет Советлар Союзы таралганнан соң эшли башлады һәм 2016 елда бу мәчеткә кабат реконструкция ясап яңадан эшләп чыктылар. Шушылар мине кызыксындырды. Чөнки моңа кадәр әле ул эшләнмәгән иде. Эшләр бик төрле, бик шундый наив гына, бик теге күп кешегә мәгълүм әйберләр турында язылган эшләр дә бар, ләкин аларның күбесе, мәсәлән, ул балалар тарафыннан язылган һәм әлбәттә ул шушындый дәрәҗәдә булуы белән дә бик яхшы, димәк, балалар кызыксыналар дигән сүз. Һәм фәнни дәрәҗәдә төпләп яхшылап язылган эшләр дә бар. Менә шушы эшләрнең төрлелеге ул конкурска катнашкан кешеләрнең шушы аудиторияның төрлелеген, күп кырлы булуын күрсәтә. Бу бик яхшы фал. Конкурска эшләр Татарстан төбәкләреннән дә, чит илләрдән дә килгән. Кайбер катнашучылар чарага зур маша чыкты. Австралиядә яшәүче милләттәшләребез Диләрә һәм Шөһрәт Вәли үзләре килгән иде. Аллага шөкер, Казанны карап йөрибез, туганнар, дуслар белән очрашып, һәм менә бүгенге чарага да килдек. Алла бирсә, Австралиядәге татар сәүдәгәрләр турында сөйләргә, зрак презентация ясарга, тарих, Австралия татарлары тарихы турында сөйләргә. Бабайлар инде, бабайлар шу Көкмара район якларында киткән, аппаратчылардан. Улар да элек сәүдәгәрләр булган, бик күп шу вакытларда аларны помещик дип әйткәннәр. Шуңлар шу сәбәптән алар Үзбәкстанга, Кытайга киткәннәр. Biz инде үзем Кытайда туып үстем. Кытайда без анда яшәдек бер 20 нече ел. Ондан соң без Австралиягә киттек 85 елы. Хатарлар күбрәк теге докторлар, сестралар, муалlimlar булып эшлиләр, бөтен яхшы хезмәтләрдә эшлиләр, бизнесларда кылалар. Мин үзем дә бизнес белән шөгыльләнәм. Өйләр салу, сату, алу шу турында. Конференция 3нче тапкыр үткәрелә. Беренчесенең нәтиҗәләре буенча безнең кавым дигән китапта чыгарганнар. Киләчәктә быелгы чарага тәкъдим ителгән фәнни хезмәтләрне дә туплап бастырырга ниятлиләр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Мин бәхетле, халкым якын иткән җыр моңнарым белән бәхетле. Бәхетле самимин тагында. Татарстан Республикасының от казанган сәнгать эшлеклесе, танылган шагыйрә Резидә Тәфкәлүн кызы Вәлиева вафат. Бәхетлемен. Рәхмәт сүз алсам, күңелләргә шәфкать нуры салсам, нәни генәдер игелек кылсам,
вақлықларда біздің қалар алсам. Бақытлымын. Çünkü bu dünyada altın күміш қыймы бақытны. Мен bu жерде saf hislerim bilen, yaktı ruhum bilen бақытлы. Мен тек солай аңлым бақытны. Резида Вәлиеваның якыннары, достлары, халкының авыр кайгысын уртаклашабыз. Сез тотарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Нижнеозерный авылында яңа гыйбадәтханә ачылды. Менә шушылай зур яхшы мәчетләр ясап алдылар, Алланың бергәненә шөкер. Бу авыл халыгының көче Җәмилә апайның кул астында эшләнгән эшләр инде бу. Гел бергә гомергә Ижауда гомер итүче Сабировлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Түзеп тордык инде менә шул. Бер-берне түзсәң, түземлек белән түземлеккә торсаң, бер нәрсәгә түз. Үз туган җирләрендә иман йортларын булдыру теләге белән янып яшәгән милләттәшләребез шактый. Шушы көннәрдә Илек районында төзекләндерүдән соң мәчет ачылды. Барлык чыгымнарны җирле эшкуарлар үз өстенә алды. Нижнеозерный авылында яшәүче татарларның тарихы һәм бүгенгесе тулырак итеп Оренбург өлкәсе белән Казакстан чигеннән безнең хәбәрчеләребез. Нижнеозерныйда борынгы мәчет хәзер бары тик халык истәлекләрендә генә яши. Аны Совет власты елларында җимерәләр. Башта абзар ясыйлар, аннары бүрәнәләргә сүтәләр. Сәяси репрессия еллары җирле халыкны мәчетсез дә, мулласыз да итә. Еллар узгач, авыл халкы мәчетне элеккеге урынына кайтарырга була. Төзелешкә төрле конфессия һәм милләт кешеләре бердәм алына. 2007 елында песерной беткәч тотындык. Сыларга, балчыклар китәпләр бөтенесе. Инде бөтенесе тәрәзәләр ватыкны язган бит инде. Түәсеннән су үтә. Барабыз юк, пиала да юк, бер нәрсә. Оренбургка барабыз дарамнарны куйдырып кайтыгыз диләр безгә. Нишләргә инде? Ярыялы бойлар тәрәзәләрен чыгарып кыталар. Пластик куйып, шуларны ташырга да туры килде. Җәмилә ханым Абдулованың имамнар нәселеннән булу дингә омтылышны көчәйтә генә. Ул ясатып кайтарган ярым айны Манарага 2017 елда урнаштыралар. Яхшы рәткә кертеп менә шушылай зур яхшы мәчетләр ясап алдылар, Алланың бергәненә шөкер. Бу авыл халыгының көче Җәмилә апайның кул астында эшләнгән эшләр инде бу. Инде 15 ел элек авыл халкы ярдәме белән булдырган имам йорты яңадан эшмәкәр Мостаевлар ярдәмендә төзекләндерелде. Клара һәм Рәфис Мостаевлар авылдашлар, классташлар. Мәчетне төзекләндерү карарын да гаилә бергә кабул итә. Рәфиснең әби-бабайлары дини гыйлемле була. Мин Клара иптәшемә әйттем инде, әйтәм, Клара, менә шундый уен бар кашыннан бирле. Шуны осуществить итәргә, менә шул мәчетне корап, үзгәртеп, реставрировать итеп, пристроить итеп, яңартып, чтоб халык йөрсен. Тормышта бит инде алып кына барсында булмый, бирегә дә әйтәм кирәк. Мөселман диния нәзарәте җитәкчесе Әлфис Шарипов Аллаһ йортын төзекләндерүчеләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Беренче бүләк иясе һәрбер эшнең башлап җибәрүчесе булган кебек, бу изге гамәл башында Җәмилә Абдулова. Барлык матди чыгымнарны да үз өстенә алучы Рәфис Мостаевка рәхмәт хаты тапшырылды. Чыгыш ясаучылар белән бүләкләнүчеләр күп булды. Нижнеозерный халкы якын тирә авыллардан кунаклар мәчетне дә ачты. Мөфти белән бергә намаз укыдылар. Ләкин яңа мәчет дога кылу урыны гына түгел. Биредә исламга нигез салучыларның барысында өйрәтә торган белем бирү үзәге эшләнде. Сабирҗан хәзрәт Нижнеозерная мәчетендә имам вазифасын 11 ел башкара. Планнар да зурдан, алда башкарылган эшләрне дәвам итәргә. Берлек тә бар менә организация, ана шуны да восстановить итәргә, аты туктап калды. Менә укытучыбыз да бар. Бүтән возможность бар инде, только үзебездән желание булсын. Мәүлид бәйрәмендә яңартылган бинада шулай зур итеп беренче тапкыр уздыралар. Оренбург өлкәсе мөселманнарының диния нәзарәте рәисе Әлфит хәзрәт Шарипов Мәүлид бәйрәме татар мөхитен, милли бердәмлекне, дини әхлакый кыйммәтләрне саклауга юнәлгән бәйрәм диде. Мәчетне төзекләндерү, тарих һәм гореф-гадәтләрне торгызу бу иманга һәм милләткә карамастан барысын да берләштерә. Оренбург өлкәсенең Нижнеозерный авылыннан Фируза Әбсәләмова, Алия Садыкова, татарлар. Гел бергә, гомергә.
Ижауда гомер кичерүче Розалия һәм Камил Сабировлар алтын туйларын билгеләп үтәләр. Икесе дә тормышларын хезмәттә, тырышлыкта үткәреп, балаларына милли тәрбия бирергә дә өлгергәннәр. Бүген оныкларына туган телебезне, милли гореф-гадәтләрне өйрәтәләр. Өлкән яшьтә булсалар да, әле дә тик тормыйлар. Гаиләнең ишекләре һәркем өчен дә ачык. Толырак киләсе видеоязмада. Нәрсә чигәсең инде? Урындыкка утырырга, утыргычка. Ул чигә мен карап утырам хәрват нидә. Яшьтән үк инде шиктән башта. Розалия апа белән Камил Сабировлар тәүлекнең бер генә минутында бушка уздырмыйлар. Хуҗабикә шигәргә, бәйләргә бик хәвәс. Камил абый нәкъ хуҗаларча йортны тәртиптә тота. Алар 50 ел бергә. Быел зурлап алтын туйларын билгеләп үткәннәр. Гомер буе бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып калдык ди Сабировлар. Бер-береңне аңласаң, түзеп нидә булай торып булай икән ул. Берен кирсәң, икенче нитсәң, онысы менә все, беренче кирәк түгел. Түзеп тордык инде менә шул. Бер-береңне түзсәң, түземлек белән. Түземлеккә торсаң, беренче кирәк түгел. Икесе дә тормышларын хезмәттә, тырышлык белән уздырганнар. Хезмәт юллары Ижмаш заводында башлана. Розалия апа бөтен гомерен заводка бирә. Камил абый күп еллар эчке эшләр бүлегендә эшләп, шуннан лаеклы ялга чыга. Авырлыкларны бергәләп, киңәшләшеп җиңәләр. Хәзер картлык көнебездә без бик бәхетле гаилә диялар. Гаилә нәрсә ул? Самый бер-берең белән рәхәтләнеп яшәгәнсәр, яссан инде. Балаларны үстереп, балаларның кадерен белеп, балалар безнең дип торсалар, берне. Теге әби бабай дип торса, безгә беләс кирәк түгел. Балалары Сабировларның горурлыклары. Алар бер ул, бер кыз тәрбияләп үстерәләр. Бүген 6 онык, 5 оныкчыкларына әби бабай тәрбиясе бирәләр. Менә безнең семья 2 кешедән 20 кешегә җыелдык инде. Каждый праздник җылабыз. Рәхәтләнеп торабыз. Туган көннәрне рәхәтләнеп үздерабыз каждый якын. Алар безгә килә. Әнкәй, әзермесез? Балалар шалтыраттылар. Килеп җитәбез диләр. Балалар, оныклар төп йортта еш кунак. Инде үзләре дә әби бабай булган ул белән кыз әти-әниләренә бик зур рәхмәтле. Хәтерләрендә бары тик бәхетле мизгелләр генә диялар. Бәләкәй чактан ук әткәй белән әнкәй безне өйрәттеләр. Улларны хөрмәт итәргә, гел. Бергә эшләргә, бөтен эшләрен бергә эшләргә. Эшләү белән генә түгел, җал итәргә дә бергә өйрәттеләр алар безне. Күбәләкеләргә кунса гөлләр тибрәләмикән. 50 ел гомер бер көн кебек үтеп китте ди Сабировлар. Ләкин үткәннәр өчен үкенеч юк. Бүген аларның дәвамчылары үсә, үзләре әле дә күпләргә үрнәк булып, кулга-кул тотынышып, киңәшләшеп, серләшеп яшиләр. Ижаудан Нәзир Нығманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Тапшыруыбызны Роберт Миңнуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Асыл сүзләреңне туган телем биреп торчы миңа аз гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагыма. Синнән алган һәрбер сүземне мин күз карасы кебек саклар идем. Үз сүзләрнең затлыларын сайлап, дуга итеп кенә ятлар идем. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.